Бүйік Тукайыбыз татар шигърияты көгінде яңан йылдызларының иң яктысы. Ул калдырган ижад мирасы безнең горурлыгыбыз. Аның исеме, поэзиясе, бүтән рухы татар культурасының үткәне, бүгенгесе һәм киләчәге белән бәйле. Тукай шәһәренең ул иҗат иткән байлыкның әһәмияте еллар үткән сайын артагына бара. 2021 елгы Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгенә кандидатлар исемлеге билгеле. Комиссияга 25 гариза килгән. Шулардан 19 кандидат премияга дәгъва итә. Тулырак Фәннур Хасанов видео язмасында. Габдулла Тукай исемендәге Татарстан Республикасы дәүләт премиялары комиссиясе карары буенча быелгы 2022 елда әлеге премияга тәкъдим ителүчеләр исемлегендә 19 кандидат бар. Әлмәт театрының Кибет спектакле Мәдинә Гайнуллина, Диләрә Ибатуллина, Олжыс, Жанайдаров, Эдуард Шахов шулай ук кандидатлар исемлегеннән. Лауреатлар Габдулла Тукай туган көндә 26 апрель көнне билгеле булачак. Татарстан Республикасында иң мәртәбәле, иң дәрәҗәле Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе безне барыбызны да дулкынландыра, беребезне дә битараф калдырмый. Быелгы кандидатларыбыз да үзләренең эшләре, үзләренең иҗатлары белән сокландыра. Аларның барысына да уңышлар телибез. Фәннур Хасанов, Тахир Хасанов, Татарстан яңалыклары.